Birinchi ғасыр кинокомпаниясы һәм яңа ғасыр телерадио компаниясы Алмаш дип исемләнгән яңа сериал төшерде. Әлеге сериал Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау һәм үстерү комиссиясе һәм Татнефть хәйрия фонды ярдәме белән төшерелде. Шуңайдан студиябызга әлеге фильмда төшкән Татарстан Республикасының халык артисты Әсхат авый Хисмәтне чакырдык. Әсхат авый, исәнмесез? Хәерле Хәерле иртәләр, хәерле көннәр. Безнең студиягә кунак кына түгел, тулы бер дөнья, тулы бер эпоха, тулы бер зур шәхес кирде дип әйтик әле. Чөнки менә телеэкраннарга, киноларда катнашучы иң еш катнашучы ир-ат актер дип әйтә алам мин. Уйлап утырдым Әсхат абыйны. Рәхмәт инде, рәхмәт. Шуннан да шулайдыр, Шулай. Чөнки менә театраль актерлар арасында аның кадәр еш төшкән актерны мин искә төшерә алмыйм. Шулай тур килгәндер инде. Идмас абый башлаган яннан Әхтәм абый дәвам итте, Әхтәм абыйдан соң Нурания Жамали дәвам итте. Менә хәзер инде менә бу яңа фильмга чакырдылар. Монда инде Алмас чакыргандырмы, Радик Бариев чакыргандырмы, кайсы чакыргандыр әйтә алмыйм. Чакырдылар. Мин риза булдым. Әсхат абый, ничексең? Менә күп фильмнарда төшкәнегез бар. Ә менә бу Алмаш телесериалы ничегрәк булды? Ничегрәк төштегез сез анда? Менә ул безнең бәйрәм шикелле булды дип әйтергә кирәк. Әле инде авырлыгы да булмады. Без моны Теләче районында төшердек. Башладык бик матур көнне. Районнарда Сабан туйлары көне иде, Теләчедә төштек. Һава торышы шундый әйбәт ди. Безне инде башта ук әзерләп куйдылар. Менә не килә, Теләченең главасы килә, шуны каршы алабыз, аның кунаклары белән. Алар килделәр. Һә безгә әзер менә, давай, готовность дип тора инде алмаслыгында все. Башталар нигә керәшеннәргә кирделәр иң беренче. Керәшеннәргә кирделәр, анда җырлап биеп керәшеннәрне итте. Onlar безгә инде безнең Искәндәр колхоз председатель уйный, ул каршы алырга тиеш бит. Главаны все-таки колхозга килә. Аннар кирделәр дә, "О, мәйтәм, каян килдегез сез безгә? Идәгез әле, батмаенча диңгезгә. Кадерле кунак, сез безгә ни хөрмәт куйык сезгә" дип мин тегеләрне чакырып алдым да, Главаның башы Әсхат килгән икән ди, кермичә булмасын, киреп утырдык. Глава белән бер представитель арасында утырып, буларны бәлешләр белән сыйлап, минеке түгел инде. Монда әзерләгәннәр. Шулай итеп күңелле башланып китте. Аннан Сабан туй барды инде, Сабан туйда гөрләп барды, шундый бөтен ниләрне төшерделәр, безнең малайны бүләкләр инде анда менә шул. Без карап торабыз менә шунда шатланып. Шундый күңелле башланып китте. Аннан соң инде үзебез төшмәгәндә белмим, андый низаклар булмады кебек, бөтенесе әйбәт барды. Менә, әзгенә теге ниләр булгалады, анда кирәк монысы кирәк, анда әйберләр була инде ул эш дәврендә. Әйбәт төштек дип уйлыйм. Ә нинди роль, Әсхат абый? Чөнки без беләбез кара вакытта шундый теге дөнья күргән ир-ат, гаилә башлыклары ролен башкарасыз. Менә бу киносериалда нинди роль? Бу сериалда мин шушы Алмаш ике малайның әтисен уйныйм. Камил исемне, ул инде әзрәк шулай дуамал, но хатыны аны парор тотып тора. Менә без бит инде идә ничек кенә дә теге кай вакытта әйткән ди бит. Кто дома хозяин, хатын теге таба белән башка суга да, кара бер сүз әйтергә ярамый сиңа дип әйтте ди. Шуның шикелле, монда да мин кычкырып җибәрәм. Минем хатыным Зәйтүнә Фирая апагыз бер генә карап куя, мин торам инде менә шундый. И сценарийны укып карагач та мин укыйм. Хатын әйтә кара ди, бөтен әйтсәң ди, туры килә торган роль булган бу дип шулай килеп чыкты. Бу хатын Хәйр Фатиха биргән роль алайса. Монда бирделәр инде кем Хәйр Фатиха биргәндер. Рәхмәт чакыручыларга. Әйтәм бит бик күңелле булды. Монда инде минем бер кешене инде аны малайлар менә берсе укытабыз без аларны. Укып бетерәсез, акчасын бер кая эшләмисез, акчасын үзебез җибәреп торабыз. Укып бетергәч кайтасыз авылга. Берсе кайта, берсе кала шәһәрдә. Шуның өчен инде бу әтинең инде бик ачуы килә инде тегеләй булай. Булар инде бергә каядыр Сабан туйдамы, каядыр парашюттан сикерәләр дә, бер аягын сындыра шу авылда эшли торганы. Шәһәрдә эшли торганы тегеләй ди, булай ди, хәзер кайтам ди мин ди. Бу энекәшнең эшен, энекәш дип әйтәләр бер-берсенә, эшен дәвам итәм. Кая итәсең әле син, әле бер нәрсә дә белмисең, бу сиңа бит фәлән дә төгән анда. Әсхат абый, без татар халкы бит инде күрмичә ышанмый ул. Әйдәгез бездә менә бу телесериалның бер кисәген карап китик әле. Әйдәгез. Телефон ашағына эшләп буламсың? Әле булай булсаң, эшеңнән дә сүреп чыгарырлар сине. Ярар инде атасы. Каты бәрелмә. Соң бәрелерлеге бармы соң моның, ә? Авыл көтүчесе дә иртәгә эшкә чыгасын уйлап бәйрәм итә. Ә булар? Кая әле тегесе? Монда мин, әти. Атасы. Атасы шул. Туташы да атасы.
Hazır nästäşlerge uýlysyň indi? Nese шиминди мен. Мында менден турмайынды. Врач несе деп айтайын. Мында әлі шундай күңіллі техник шараларда қолданылған бір актер кадрда 2 тапқыр 2 кіші болаrak ойнайды. Емес, Сәлмір Мұхамеджан туралы сөз бар. Актерлар көбісінше қарап тұра, мына эпизодтан ғана Галиаскар Камалов театры актерлары. Емес, тағын кімдер қатнашты мына бұл телесериалда? Баранда Галиаскар Камалов театрынан, Тинчурин театрынан да бар. Мына менің көрші Алмаз көршім болып, не біз аны білесің, неде талашабыз прямо, не желкешерлік үшін, мында ешке кіргенсің, не деп мына шындай нелері бар. Бір театрдан ғана түгіл, башқаларда да бар. Менә тағын бір сұрауым Мүмкін. Бұл білесің, бұл ғұммен шошы сериал біләңіне бәйлі түгіл. Сіз театрда, сіз кинода, менә бұл 2 процесс, сіздің үшін актер боларақ, нендей айырмалықларға ие, түшкәндәме, уйнағандамы, бар мы менә сіздің үшін недер конкрет айырмалар? Әйтек бейдінде спектакльні сен күн сайын ойнайсың, атнаға 2 тапқыр ойнайсың, анда айға 3 тапқыр ойнайсың, аны өзгәртірге бола әзірегеймі. Амында үйде бір қарадың, түштің, мына бұл жері былайрақ болсын деген шан түсір болмай бейт керек. Мен шошындай нее бар, менімше. Bir gene mümkünlük var деп Әйе, бір гіне мүмкінлік. Мұнда бір гіне мүмкінлік. Сен әйттілер, аны, конечно, түсіргенде әлі, біздің режиссер Алмаз айтайын, Асқат abi былай түгіл, тоқта мына былайрақ ішлейк. Латына ол вақытта. Андарсың, бар-бар бетіне түштің де, қарайсың да, бұлай болмаған бейт әлі, мұны башқа шарақ ішлеген болсақ, әйбет боласы. Әр режиссерға ашады олып бешет қойды. Кеттік алға таба. Әттігінде театрда, спектакльде, әйтелер де, қара, Асқат abi сен бұл жерде бұлай болдың, әйде бұлай ішлеп қарайық, солай ішлейсің. Эфирға шыққаш қарайсыз ма анарсың? Әлбетте қарайбыз. Өзімні қарарға яратам, анар айтам, мына бұл жері бұлайрақ болған дейіп мен солай. Асқат abi бик зор рахмет. Біз енді қазір шушы матур көркем сериалыны түзімсіз білән көтәбіз. Сіздің білән біз көріш алдық міне. Қазір студияда тамашашыларыбыз экраннар аша көрішір.